Onun jırlarında xotin kızı yazmışı, dürüsürəgi özü yazmışı. Ol jırlar bek көп yaralı yüreklerge deva ülüşe. Zaman jillerine karşı тұрырға күш, dert hem derman biri. Nergin ağır şoklarda da, koygularga da birişmeskendi. Sözümнің Татарстанның халық артисткасы Хания Фәрхи Биктахирова ижады турында икәнен аңлап өлгергәнсездер инде. Бүгенге тапшыруда мин Хания Фәрхинең 20 елга якын иҗат репертуарын тулыландырып килгән җырлары аша ичке дөньясына үтеп керергә, шәхси тормышы белән кызыксынырга ният иттем. Үзеңне туганнарыңны, әтиләреңне кабат искә төшерсәк, бер дә гаеп булмас. Яны үзеңнең яшь чагыңны искә төшереп алыйк әле. Мин дә шулай дип уйлыйм. Халыкта шундый сүз бар бит. Дуганны кабатлаган сайын аның көче арта гына дип. Әлбәттә, минем өчен күңелдәге иң кадерле изге истәлекләр, изге тойгылар ул туган яклар, әти-әниләрем, туганнар. Минем инде туган ягым Башкортстан. Башкортстанның иң төньяк районы Тәтешле. Моннан әйткәндәй, 3 көн элек кенә әти-әниемне күреп, туганнарым белән тагын бер кат аралашып, алар кызы булып йөреп кайттым. Мин бүгенге көнне бик бәхетлемен. Бәхетлемен бер яктан әти-әнием исән-сау, әмма күңелемдә бик нык авыр тойгылар, авыр хисләр. Әле генә йөрәгемдәге бүгенге көннең тирән ярасы дип әйтсәм дә, мин аны ялгышмам. Кызганычка каршы көзгө айларда гына минем туган авылым инде жер йөзеннән юкка чыкты. Ул мен туган абыйымны да югалттым бу якты дөньяда. Туган энемне дә югалттым. Әмма туган авылны югалту иң авыр хәсрәт икән. Мен өчен әти-әниләр үзебездән ерак кына түгел, район үзәгенә күчтеләр. Тәтешле районына, инде менә яшьне тыймыйча сөйләү бик авыр бу хәлләр турында. Менә шушы буш калган йортлар, тәрәзәләре кадакланган, такталар белән кадакланган нигезләр бит инде. Һәм иң авыры ятим калган зыярат. Менә шунда дугалар көтеп яткан минем энемнең, абыемның, ата-бабаларыбызның арвахлары. Онытырга, битараф булып калырга һич тә мөмкин түгелдер. Чөнки Россия буенча гастрольләрдә йөргәндә гомере буена шушы туган якларын, туган нигезләрен, туганнарын, газизләрен сагынып яшәгән тамашачыларым белән очрашып, аларның сагынуларын йөрәгемә салып, тагын шушы сагынуларны аларга җыр итеп яшәргә туган бала мин бит. Ölüm balası mini güne büyük işler başkası da tabiatın özünden de zorarak bulup kalamıyor. Bir mezgilde appak kar bütün dünyanı kapladı da aldı. Fenli yaktan ben anlasam da hemen şuşulay tabiatın özünün gününü saflandırıp bir mezgilde bütün dünyanı appak dünyaya türgenin baribir yüreğim bilen anlay almayayım. Менә шушындай минутларда ничектер үзеңне ниндидер бер büyük сөргә якын килгән шикелле итеп тоясың. Бөтен дөнья аңлатыла, рәхәт. Барасың, уйлыйсың, хыялланасың. Ярар, киттем әле мин хыял дөньясына, ак дөнья, ак хыял дөньясына.
сәхнә, шундай алкышлар, күпме тамашачың, күпме сине яраткан җырмың сөюче дуслар, барсы да алар синең кочагында, алар синең тирәңдә, алар сине олылыйлар, хөрмәт итәләр. Шушы Худайдан биргән тавышыңа алар мөкиббән, алар мәңге гашыйк тамашачылар. Әмма шушы яшьлек хыялларына килсәк, шушыларны уйладыңмы? Шушындай булырмын дип, нинди хыяллар белән яшәгәнең, кем булырмын дип хыялланган идең? Бик кызык. Беренчедән безнең авылыбыз кичкенә булуаша, тере артистларны мин үсә төшкәрәк кенә күрергә туры килде. Алай профессионал артист булып китермен дип хыялланырга да туры килмәде. Нинди аның юлын мин белмидем. Әмма инде үземне белгәннән башлап мин җырладым, сәхнәдә булдым, безнең бөтен авыл җырлый, кичкенәсеннән алып олысына кадәр. Без күрше авыллар бер-беребезгә концертлар куеп, җырлашып, бәйрәм итеп яши торган яклар инде ул. Җырлы моңлы як. Әмма менә шушы соңгы классларда инде әйтәләр иде. Укытучылар да сәхнәдән җырлавымны ишетеп, тирә-яктагы олы абзыйлар да сиңа Хания артистка булып китәргә кирәк дип. 11нче класста укганда гына минем класс җитәкчем әйткәннән соң мин атлап торып чыннан да әнигә әле сынап карамаска дип беренче тапкыр мин Уфага бардым экзамен бирергә. Кызганча каршы мин соңга калдым. Самолетта күз алдыгызга китерсәгез, ул вакытта бит инде кукурузник дип әйтәләр иде. Беренче тапкыр самолетка утырдым. Авырып барып төштем, соңгы көн икән экзаменның анда шушы юл самолетның кыенлыкларына зәп-зәңгәр булып барып кирип, калтырана андагы теге музыкаль мәктәпләрне бетергән, инде күптән урыннар билгеләнеп куйган Уфаның шушы сәнгать институтына барып кирип, кая инде миңа үтәргә. Мин шулай кире кайтып киттем. Мин һич кенә дә гаеплисем килми. Менә мин татар булганмын да, Уфага барып мине җырчы лыкка укырга кертмәгәннәр дип. Мин ул вакытта теге әкияттәге Аккошның ямсыз бәбкәсе. Бар бит әкият. Һәм мин шуннан соң кире авылга кайттым да Мәскәүгә юл тоттым. Мәскәүгә апам янына. Һәм аннан соң сиңа нинди укырларын таңларга туры килде? Әле күптән түгел шуларны искә алып утырдым. Сөйләшкәндә текстиль училищеда, аннары текстиль институтка кирдем, училищене битергәч. Текстиль институтта укыганда параллельно ул вакытта инде сез сырда бердән-бер дип әйтәбез. Бүгенге көндә СНГда ул Ипполитова Иванова исемендәге музыкаль техникумга халыкчан тавышларны белем бирү. Ул бердән-бер. Анда Пугачева да укыган, Зыкина да укыган. Язучылар алдында мин җырладым да шунда Мәскәүдә. Сеңлем кайт Казанга диделәр алар. Мин шулай Казанга, Казан вокзалына, Казан урамына укырга килеп төштем. Мен кызыганда да мин музыкаль училищега кирермен дип килгән идем. Экзаменнарга соңга калдым, әмма мин 3нче турга, беренче, икенче турга тыңланып тормыйча, 3нче турга театр техникумына барып кирдем. Шу гармонда уйнап, җырлап, белгәннәремне сөйләп, алдылар мине турыдан турып. Театр белемем минем инде төпле алган дипломлы белем булып чыга бит инде. Шуннан Тинчурин театрына эшкә театр Карим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрының актрисасы булып киттем мин. Анда 4 ел эшләдем. 4 ел эчендә ул күчмә театр иде ул вакытта. Татарстанның, Башкортстанның, Орынбор якларының бик күп сәхнәләрен күрергә туры килде миңа. Бәлки әйтеп тә китерсез, ни сәбәпле театрдан китәргә туры килде? Бу инде беренчедән үткән җөйләре төзелгән яраларны кузгату булса, икенчедән мин китүемә бик нык рәхмәтлемен язмышыма, Ходай Тәгаләгә. Ул вакытта мин спектакль 12 эшләгән спектакль булса, шуның 8-ендә мин әйбәт рольләрдә уйный торган актриса идем. Һәм һич кенә дә көтмәдем миңа китәргә туры килер дип. Әлбәттә, ул бик зур трагедия. Ул күңелсез вакытларны бер генә минутка да искә төшерәсе килми Хәнияның. Шулай итеп Хәния бер мизгелдә, көтмәгәндә, уйламаганда ялгыз кала. Аны ул еллар шундый хәтле авыр булып тыңылган, син юл уртасына, 7 ел чатына басып, машинасыларына кирим микән әллә дип, шундый авыр минутларың булган. Менә шул вакытларны ничек кичтең? Киреп барганда
Kolumdan jiteklep alıp kaldılar men şunun da ortadan halatımni anlap benim dus kızım ortadan yugurip çıkkan. Ağırtamağa kuyardı. Şuna böyle yılışlar kilesке tuşta men аны bik iski alırga yaratmayayım. Ondan sonra bik köp sınavlar buldu. Hem nindilerine hali. Çünkü turmuş ol görüş esahına bir gerek de bütün dünya sana qarap turgan gözler aldında sana şu turmuş bilen küreşip yaşarga gerek. Ansa itle tavırdırmagayım. Yozmuş Xaniyani qobat Möskөгө alıp gide. Ağır şaklarda tuğanlarından gayrı kimge barıp sıyınasın? Elde yarıyorlar var. Möskö şehirine barıp urnaşkandan soň Xaniya konsertlar alıp baruşy, ýagny konferensiýa bulup işli başlay. Gastrollerge gitkende Oliyasin özü bilen alıp biri. Başkırtstan ýoklarına barıp şarga tory kelse, tuğan awlynda, etiýenilerinde qoldurgan şaklary da köp bula. Xaniýanyň 6 ýyl gymry mene şulay Mösköde uza. 6 ýyl ýalgyz hatyn, ýalgyz ana bulup ýaşaýar. Xaniýa Ferhi üçin bu ýyllar ýozmuşynyň zor synawy bula. İjat kişisine, sahne kişisine, ýalgyzyna bir de jeňil tugul. Koňulny olgysatgan, amsandyrgan şiraklar eliden ele şirap tura. Şuşy mezgillerde okylyňny juýmyşa, jirde nyk bosyp kala alasyň eken. Seniň güçli ýyhtyýarly boluň ene şunda bilineri. Nişikine bulmasın turmuş olga taba dowam ete. Xaniýa Ferhi Beyram ansamblinin uyuşup gelgen çağına kilip kire. Özü ansamblinin direktoru da, özü buhalteri administratoru hem şulay jerşisi bulup da işlep gide. Hem ana yozmuş, Qobat Tataristan kalıp kayda. Yelimni köpme qara günler, qaraltırga telep qaradı. Kim taraldı küngel qaralmadı. Bu dünyada suyup barare. Xaniýa Ferhi Bigtahirova özüniň jyrlary munaraşa köpmi kişige ýaşaw köşesdi. Kileşekke ümit, şanyş uýata, hyýallaryny kanatlandyra. Jir muň bilen moňup gitip Xaniýanyň şähsi turmuşyndan toýpulabys tügülme? Eýe, bir qaraganda bar da ýaxşy kibik. Sahnede Xaniýany Xonbike ýyda tutuşy tamaşaçysy, kerek çagda buluşyrga äzir turuşy dostlary, ýaşaw köşe berýüşi kyzy Aliyesi bar-baryn. Lekin tuly bäxit üçin birge şatlyklaryny bölüşip, goýgularyny ortaklaşyp ýaşar üçin ýyly gaýle nasip ýarda gerek. Ul bäxitli mezgiller de nasip bula Xaniýaga. Günleriniň birinde uzun boýly, tüske kıyafetke şiber Gabdylhay atly er ýigit bilen tanıştyralar any. Gabdylhay indi türli ýyllar gezgen. Mongoliýanyň kyrys şartlarında tüzülişler olup bargan güçli ruhly kişi. Ul gurur da şoluk wagtda nişke köňülli hyýalyda. Xaniýa bilen Gabdylhay bir görüden bir-birsine gaşyk bulalar. Hem birinçi günden köpdengi tanışlar kibik oralaşyp da giteler. Buňky günde gaýlaň bilen kanagatmy? Nişik dip aýtym. Birinçiden Allah'a şükür sahnede jırlawçy jırçyga öz gaýlasyny tutu jeňilden tögel. Ayrılıp dururlar bik ağır sabylar bilen, Aliye bilen, Alsu bilen. Amma ikinci ýagy bar, Gabdylhay bilen töwlegine 24 saat birgebiz. Mene göz aldygyza gitereläsizmi? Er bilen hatyn 24 saat ikisi birge. Ansy bir awırlyk bolsa, anyň jeňil ýaklary da bik köp. İkinci awırlyk yaratgan şuşun arasy sabylardan aýrylyp durup, mejbur bolup aýrylyp durga. Şoňa görä elbetde men kanagatmyn. Aliye uly kızım bugünkü günde özüniň tertibi bilen, göz qaraşy, göz kerfegi bilen de bugünkü Allah'a şükür boşagany ýok mene. Menigine tugul bizni ätisin de, siňlisin de. Ol bik zor aýbyr. Bugünkü ýaşlar dip biz söýleşe başlasak, mene şu Aliýanyň jawaply etip özüni tutuwy meňe oşuý. Kiçkine kızыбыз, Alsuwybız özünçe aýbat okuy bir şeylerge aňadan äle kiçkine sabydan nerse telep etinde. Niye göz garaşy bik giň anyň, muzikal mekdepke bik yaratyp ýöri. Muzikal okutuçylary çalynyklar da bik jylap aýrylýar. Kimgedir birüwe kızganyş yaratyp ýöri, ýaxşy okuy dep.
Qozonda da bek qanaatlar. Endi Gabdulxay bilan er bilan xotin münasebetine kirgende aytib o'tgümçe men bek qanaatman aның şın er bula bilüwi, qırrys bula bilüwi, talepşen bula bilüwi. Şol wagtda qoşagында şitensinmişe elbette menim aldagına göz yaşı da çıgarıp ala bilüwi. Ağır şaklары da bek köp bula 24 saat boyuna nindi er bilan xotin gana bir-birisine төзеп bete ala eken. Ansı da var. Gel biz mine indi külüşüp, yılmayışıp, kına yaşayız deyip etsen anı bir kim de şanmağan bular edi. Bir canam sininem, üzüllüp süyüvem, uzaysın bakıtlı günlerin. Vağdalar birişik, yaşlarına süyürsüp, ömürler sonuna kaderli. Vağdalar birişik, yaşlarına süyürsüp, ömürler sonuna kaderli. Халык арасында шундай сүзләр йөри бит. Элем баласы менә бу дөньяга якты дөньяга килә. Шу фани дөньяда яшәгәндә, я тормышының беренче өлешендә авырлыкларга дучар булырга мөмкин. Я икенче өлешендә. Менә минем уйлавымча без менә бүгенге әңгәмәбез барышында мин шуңа ышандым, шуңа инандым. Синең тормышыңның беренче өлеше ниндидер бурма юллар, урау юллар. Шуңа дадыр инде синең бүгенге җырларың менә ниндидер лирикага корылган. Тамашачыны җылата да аласың, җырлата да аласың, рәхәтләндереп үзең белән бергә биетә дә аласың, тормышны яраттырасың. Менә шушындай булып калырга язсын сиңа. Киләчәктә дә шушындай киң күңелле, чынлап синең күңелеңнең киң булуңга тиңнәрим. Анда нинди генә чәчәкләр юк. Синдә шундай. Һәрбер кешегә җавап табарлык җырларың бар, сорауларына җавап табарлык. Киләчәктә дә шундай бул. Бәлки синең әле тамашачыларга әйтер сүзләрең дә бардыр. Тапшыруыбыз ахырында. Бик зур рәхмәт, Резидә. Ул адам баласы büyük сер. Бүгенге тормышыбызны артык йөрәкләребезгә, күңелләребезгә борчу салмыйчагына, әмма якындагы иң кадерле кешеләребезне яратып, тормышны яратып, алга омтылып яшәргә насыйп булса иде.